Qaragыз, ko'pmi kishi kisha tungdirma kuni edi. Shunga ko'ra kisha mana bu fontanda, mana hozir mana shu o'rinda big zo'r tungdirma o'rnashtirilgan edi. Lekin bugun u yo'q. Ko'rasan, bari tek shu kishagi kun uchun tungdirmani keltirganlar ham bugun o'zingiz ko'rib turasiz, xalq boshqa turli birga suqlana, huzurlana. Bugun bunda Pionlar festivali, kisha tungdirma kuni edi. Mana bir kun uchun shunday zo'r tungdirmani qo'ya qo'yganlardir. Bunisi benim uchun tabishmoq. Bu Gumning tüp fontani. Mana bu fontani ham bütün xalq shirab turadi tungdirmaga ham piyon shashaklarini. Lekin shul yog'i bor. Mana bunda ham boshqa bir kiosklarda bardik nalichkaga sotalar. Shunga ko'ra kelerga o'ylasangiz, o'zingiz bilan nalichka olirga kerak bo'lacak. Tungdirmalarning allaniydi turlari bor, lekin bunda ну чё, как, мороженое раздобыл? Нет. Почему? Большая очередь. Пойдем в другое место. Пойдем. Кеттік башқа жерде әзілерге туңдырма. Шулай қызыққа оригинальный эшләгәннәр бунда карагыз. Кайын ағаш шейме? Һәм кайын ағашына илгәннәр менә шушындый туңдырмалар. Менә шушындый туңдырма иленгән кайыны кайда күргәнегез бар әле? Бары тик шушында, Гумда. Монда Гумның туңдырмасы гына сатылмый, монда айыра белергә кирәк. Монда күрәсең, алар тышкы яктан бер булырга мөмкин. Киосклары туңдырма сатыла торган. Ләкин Гумда бу Гум туңдырмасы Гумның үзендә ясала. Каядыр подвал өлешендә дип язылган иде. Белешмәлектә Гум дип язылган киоскларда нәкъ менә шушы Гум туңдырмасы сатыла. Әнә теге микән? Туңдырма ясаулар дип әйтүем. Хәзер эзлибез башка киоск, чөнки Гум буенча андый киосклар бик күп. Әгәр дә Гумга килгәнсең икән, Гум туңдырмасын ашамыйча китү бу җинаят. Минем җинаятчы буласым килми. Шуңа күрә әйдәгез әле бергәләп эзләп табабыз без ул Гум туңдырмасын. Менә тагын бер кайын килеп чыкты. Кайыннары ай-һай ак икән. Хәтерлисезме ул җырны? Бәхеттене бергә җырлаган идек ботаник бакчасында йөргәндә. Эзләп таптык. Менә монда кеше әзрәк. Шулай әйтеп, менә бу Гум булырга тиеш логотипы. Менә шул Гум логотипы төшерелгән, димәк, бу нәкъ менә шул Гум туңдырмасы. Менә монда өстәле бар туңдырма, шундый мотор итеп эшләнгән. Хәзер анда менеп карыйсы булыр әле. Хәзер шунда менәбез, һеч югы зур туңдырмага килгәнбез икән, димәк, аны тотып карарга кирәк. Шуңа күрә без әнә теге туңдырманы кул белән барып тотачакбыз, яме? Сезнең хакка. Ура! Монда туңдырма бар, ләкин эскимо дигәне генә. Ну что, какие у тебя впечатления? Оно маленькое. А ты думал, будет большое? Менә шипшик кадәр туңдырма 80 сум тора. Но аның каравы чиратсыз, үзегез күрәсез. Хәзер әйдәгез, моны калып та карарга кирәк. Гум туңдырмасы үзе 1954 елдан ясала һәм сатыла башлый монда. Әйтүләр буенча менә шушы 1900. А давай туда поднимемся наверх. Туда. 1954 елдан бирле бер тапкыр да үзгәртелмичә шул ук 54 елга рецепты буенча әзерләнә. О, әнә тегендә дә бар туңдырма. Әле ярый шушы туңдырмалар бар. Мин инде бераз кайфым төшкән, фонтан янында таба алмагач туңдырманы. Хәзер барам күрсәтәм. Эскимо һаманда кулда. Ләкин туңдырмамысың инде бу. Менә мин сезгә хәзер күрсәтәм, чын мәгънәсендә зур туңдырма. Менә шушындый. Гум дип язылган, күрәсезме? Менә. Бу хәтта миннән дә озынрак. Менә минем буем нинди. Һәм туңдырма нинди. Баһадир әйме, пәһлеван. Каршы якта шулай бик матур күренеш ачыла. Янында велосипед бар, велосипед татарча. Монда һәр вакыт бәйрәм рухы. Әйдәгез инде калып карыйк. Рассказывай, какие у тебя впечатления? Вкусно. Серьезно? Когда вкусно, тогда вкусно. Ага, это проплаченная реклама. Тебе специально сказали, чтобы ты говорил вкусно. Ох, bir kishiga ышанып булмыймы, үзеңә ышанмыйча, әнә. Каршы якта теге туңдырма. Матур әйме? Ай матур да. Белмим, моңа ничек караргадыр.
Карагыз, бу 24 елның мартында ясалган. 1 елдан күбрәк вакыт. Бу елның сентябренә кадәр срогы чыга. Димәк, моңа бит инде 1 елдан күбрәк дигән сүз. Гаҗәп. Менә бу фольгага төрелгән. Менә байгына тиз генә ачам диме? Ачабыз. Әйдә хәзер чәкешәбез. Тыңс. Минем бу эскимоны ашаганда искә төшә Әлмәт районындагы Чупай авылы, чөнки без кибеткә хөкүмәт, анда ике төрле кибет ие Чупайда. Берсе хөкүмәтнеке, берсе шәхси кибет. Хөкүмәтнекендә Нәсима апа бар иде, шуны сатучы. Бик хитрый хатын иде. Хәзер дә исәмдер инде ул. Нәсима апа, күрсәгез сезгә күп итеп сәлам. Һәм без анда төшәлек эскимоларга, мин хәтта хәтерлим, ул эскимоның тышы яшел төстә иде. Һәм içi нык тәмле иде. Менә шуның тәменә охшаган. Ләкин ул вакытта 80 сум тормый иде ул. 5 сум иде ялгышмасам. Шулай итеп, гум туңдырмасына чыгып мин ишле түгел, мин унлы куям. Бик шәп, шуңа күрә килегез, ашагыз һәм рәхәтләнегез, яме. Ә без репортажны дәвам итәбез. Сорау. Бу туңдырманың бу өлеше нәрсәдән ясалган икән? Әйдә шакылдатып карыйк. Ише куыш, белмим нинди материалдандыр. Менә ишетелдеме шакылганы? Без ашап бетергәч кенә китерделәр. Шушындай стаканчыгы туңдырманы. Юк, инде аны бөтен ашап тормыйбыз. Менә шушы эскимосы да бик җитте, тамак туйды. Бик туклыклы булды.